Элек тұрған Челны Горстрой. Бізде бір Нариман деген егет ішледері редакциясынан шырасын бір мезгілден сын кетедірі шунда Челны Горстройға инженер болып ма. Анда туйдырғаш бізге қойтадыры яңадан, менен 10 яшқа үлкенірек. Шунасы яңадан кетедірі. Шуна көре мен 15 жыл газетте ішлегеш. Ашуымы келіп редакторға алдым да, ашуым келмеді енді, мен айтам. Нәрсе қызық кетті, танқитлерге ярамай, жетекшілерге бойсына башлағаш, газет мэрияға бойсына башлағаш, тігіні язырға болмай, мұнды язырға болмай. Шынасы енді ғариза яздым да кетерге. Ол ойлады, бұрылып қайтырал деп, çünkü біздің редакцияда шулай айталар, бұрылып қайталар бір неше айдан. Мен қайтмадым. Шынасы ол енді орынбасар етіп те шақырды бір юлы. Çünkü аны бүтән мұхаррирлеріні бүләкләділер. Хатта АК машинасы білән, жеңіл машинасы білән, Жигули білән, анарға бір нәрсе бермәділер. Юбилей болса да 55 яшы. Шуңа күрә ол енді аңлады да, орынбасарына хатта берділер шул АК деген машина. Шуңа күрә ол орынбасарын іштен түсіріп, шул ішінен енді азат етіп, мені шунда шақырған. Мен жоқ, мен енді тайлар шекілі әлі азатлық ерікке шығып бите бит. Алар жүгәнні яратмыйлар. Шуны шекілі айтасы келе, мен шундай тай шекілі енді дедім. Мен айтам, не керек ол меңе? Апам айтқан, башта әлі бірінші 90-шы жылдар башында, ол 92-ші жылда ма мұхаррир болғаш біздің, 88-ші жылда. Анарға орынбасары маржайы, орынбасары татар керегі. Ол мен біләшіләшті, сенде актив шығыш яса планеркаларда шулай-шулай. Ол емеш мені орынбасар айтас келген, çünkü татар болыра кер. Апам айтқан, кіші болырсың кіші арасында. Бізге айталар, ол де орыс, маржанын орынбасары орыс ие. Аяғынға де аяғын сұрта планеркада. Шын айтас келе, анды кемсіткен, не керек ол мен айтам. Киноны қарағансыздар әлі, нәрсе деген әлі зигзаг удачи. Шунда бит Евстигнеев ойны, ол ямсыз рәуішті бәя берет, қалашқа еміш. Сайта, лучше остаться одной, чем терпеть оскорбление. Шул айтасы келе, ол бит мәселен Дубровский. Ол агарда баш иіп, шул неге кім әлі болды бай, енді машинын атасы. Агарда оларға баш иіп нетсе, оланы ярдам дейтірі, амының ғырурлығы күшілі. Шул айтасы келе, кіші мәселен ярлы яшаса да ғырурлығын бір қашан сатмай ол ғырурлығын. Ол енді құры ипи де ашар, әмі өзінің ғырурлығын бір қашанда сатмаста баш имес. Бір яғынан бәлки ол хүрмәтке лайықтыр андай кішілер. Аны әйте алмайым, сіз өзіңіз енді ойлағыз, мен білмейм. Нәрсе әйтесім келе шул хақта. Риза болмадым газетке. Мен айтам, мен енді үйрендім, өзімнің газетімді шығарып, тіләсе нәрсе язам анда. Өзіңнікі болғаш, хатта арымайсың да, ауыл газетте гел нәрсе қошалар. Сіз шанмасыз енді. Мәселен, неше айлар ұзғаш, мен аны бір бөлмеде қарасам, құяшта, тәрізеде яталар, алар сарғай біткен. Мен көз ташладым да, енді қарасам анда, қарашмы, көзмі, енді. Мен айтам, менің қайсы yazған мәқалларым бірінші битті. Көп болса 15-20 юл. Нехатлы нервы бұзып, шуны мен айтам. Шуны табырға, шалтыратып камазға, нехатлы үтләніп, шуны yazғаным мен айтам. Шуны искатышты да мен айтам. Нәрсе үшін бізіне. Хатта қайсы вақытта әбитке де жібермейдірі. Бірсі орыс шында жауаплы сарқатип, шул yazсынлар деп, шундай мысқыл етіп. Шуны айтасы келе. Орыс малайы, атасы черкес, анасы маржа, Женя деген, мен айтадыры, война войной, обед по расписанию де. Шуна көре біз андына кетедіректі. Ол ел бойына тігіні күледірі, жауаплы сарқатиптен, тігінің нервный, биграк нервный, нешек, бір неше хата жиберсең, өзгертіп қойсаң, хатаны битті. Ол яңадан перепечатка ясыра керек. Склейк ясап, шуны қалам білән, ручка білән сызып, ертіп, үшін қылана, айтырсың, циркта бір, аренада бір клоун қыланған шекілі,
Шунда бит әшәке итәдер. Аны да имеш редактор шунасын килгәч, аны безнең бергә эшләгән менә шул хатын-кыз күтнә типте, чөнки бер вакытта килгән берәү игълан итәргә газетта. Бу акча ясарга уйлаган. Нигә кирәк сезгә ул ди? Әйдәгез менә компьютерда мин сезгә ясап бирәм, сез стол басайын ябыштырырсыз. Инде баш мөхәррираны белеп алган да күтнә типкән сугыдан мәйтәм. Шулай булган инде, нәрсә инде. Ул хатта теге төрлечә акча ясыйдыр, төрле ысул белән я кинотеатрларның сөйләшеп анда берничә 25, 30, 50 сум алып ай сайын аларның репертуарын имеш. Шу мәсәлән кинотеатр Россия дип. Мин шунда да мәсәлән киносетка чакыралар. Я шәршәмбе көнне мәсәлән 2 кино обедка кадәр, төшкә кадәр, төштән соң 2 кино. Шуны карыйдыр барып яшернеп. Миңа шу гор киносетның җитәкчесе әйтәдер. Язали газетка реклама дип, теге анонсымы, ниме, рецензия. Бу урыс җаваплы саркатип уздырмыйдыр аны. Мәйтәм, нигә уздырмый икән? Ул имеш тегеләрне алардан акча алып торган. Әле урыс әйтә бит, сколько веревочки не виться, конец найдется ди. Тотканнар. Менә шулай. Соңдан улай имеш хатта теге Казанга, нигә югары советка жалобалар кырып йөри, төрлечә әллә нәрсә язгалап. Бәрбер ярдәм булмаданнарга шулай башын изде дә китте дә калды. Бер юлы килде безнең урынбасар, минем язуга бәйләнәдер. Нәрсә бәйләнә? Мәйтәм, шул җаваплы саркатип гомер буена бәйләнәдер, бер нәрсә табырга, бер гаибен материалның репортажны. Монда укып, менә ничек нәрсә ди, урындыкларга теге табуретка теге нәрсәле крутящийсына утырган, менә как смачно ты написал дип. Бу урынбасары ни? Син дөрес, менә ошамый, тегеләй булай дип. Ничә елдан соң инде килеп, мин инде газетта урысча әйтмеште, ведущий журналист булганда акча күп, ул килде дә эшсез йөри. Миңа әйтә, менә ди гөмбәләр турыннан мин ди открыткалар чыгарам. Син минем идея, минем открыткалар, син аны бастырасың. Син акча бир. Ул ди халык аны ди алып бетерә. Мин инде уйладым, син татарны хәйлә итеп алдыйсың килә. Тотмый әйтәм йодрыгымны. Бирдем мин сиңа акча. Менә әйтәм, кичә минем өстемнән хуҗа булып, әллә кем булып мыскылыйлар, хәзер инде икәү дә эшсез калдылар. Тормышта шулай егетләр. Әгәр дә сезне җитәкчегез бүген мыскыллый икән, сез борчылмагыз. Аллаһ Тәгалә бәрбер теге алыштыра урыннарны, теге Габдулла Тукайның шигыре бар, баскыч дигән, өстәге теге баскычның нәрсә инде теге баса торган җирләре инде урысча әйтмеште, ступенькалар мактанганлар инде, горурланалар имеш. Менә без өстә кул белән безне ди теге бакчачы, ягъни садовник тотына, астагы ниләрдән көләләр, сезгә дип пычрак аяклары белән баса дип. Шул вакытта бакчачымы, садовник килгәндә, башкычны әйләндергәндә куйган инде астагы өскә булган. Шул шикелле әйтәсем килә, тормыш үзгәрәчәк. Әгәр дә сезгә бүген катлаулы авыр булса, бер дә кайгырмагыз. Бу сездә Аллаһ Тәгаләдән сынау. Ул сынау, кемгәдер ул сынауны яман шир белән җибәрә, Алла сакласын. Кемгәдер мәсәлән аяк кулдан аера. Сезгә мәсәлән шундый сынау, һәр кешегә ул ниндидер сынау киләчәк. Шуны әйтәсе килә. Ул авырга Аллага шөкер дигез дә, шунда минемчә ни, ул бик тә зарланмагыз. Чөнки анардан да инде катлаулырак ихтимал бер нәрсә килеп чыгарга. Шуңа күрә әйтәсем килә сезгә, бераз тәҗрибәле кешедән сезгә киңәш, борчылмагыз. Инде нәрсә әйтәсем килә. Башыгызны имәгез. Пайгамбарыбыз галейһиссәлам бер хадисне әйткән бит. Аллаһ Тәгалә шир бирә. Шунарда да ул шул ширдән ди бер ниди ысул бирә ди. Шуңа әйтәсем килә. Менә әле чагыштырып карагыз бүтән кешеләр кайгылар белән. Шунда аңларсыз, мин Николай түгел икән. Менә мин кайсы вакытта карыйм да, менә яшьләр, мин инде өлкәнрәк, мин яшьлек китте. Каршыма Аллаһ Тәгалә ишеткән шикелле, аяксыз, кулсыз яшьләрне җибәрә. Мин әйтәм, менә Аллаһ Тәгалә миңа акыл күрсәтә, рәхмәт. Мин әйтәм, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләчәкне тыңлагыз, кызык булса.